Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар информ мәгълүмат агентлыгы. Niyaz Efendi, менә siz uzak yıllar bizim tarihi məşidlərimizni öyrənən alim, arxitektor. Менә birinci sorumu şundan başlasın ki, bizning Qozanımızda менә millilik saqlanamı? Неше булыйсыз? Меніңше, біздің Qozan шәһәре как раз менә шул өлкәдә үрнәк булып күренә миңа. Чөнки безнең менә шул тарихи йөзләре саклана. Бик күп тарихи биналар сүтеп ташланган, янган, әмма ләкин аның урынына бастырылган башкалары шул ук тарихи йөзне саклап басалар. То есть безнең архитекторларның культурасы шактый биек дип уйлыйм мин. Может быть, бәлки кемдер бик шундый изысканный тәм белән караса, эклектика күрер анда, ниндидер саф стильләрдән әзрәк килешмәгән әйберләр күрердер. Әмма ләкин минемчә ул алай карарга тиеш түгелбез. Чөнки һәр чорда үзенең эпоханың чорының стиль булырга тиеш. Һәм менә бүгенге Казанның тарихи стиле ул просто Казан тарихи стиле 20 гасырның наоборот 20 башнахырның һәм 21 гасырның башының стиле дип уйлыйм мин аны. Аны менә шулай итеп воспринимать кирәк. Менә сезнең әле күптән түгел генә дөнья күрде Галиев мәчете турындагы хезмәтегез, әйме? Тот булып бик матур булып чыкты. Галиев мәчете, Аллага шөкер, сакка басты. Менә шул мисалда да әйтегез әле, мәчетләребез бит инде җимерелгән, алар Совет чорында анда икенче оешмалар оештырылган була. Ул хәзер яңадан кайтарыла. Менә бу яңадан алгарыш вакытында күпме дәрәҗәдә аларның беренче кыяфәтләре сакланып кала. Бу теге бүтән нишкәлекләре дә сакланып калдырып буламы? Ну, ремонтлаганда, реконструкция ясаган вакытта анда берничек аны шул кыяфәттә түгел, шул состояниедә калдырып булмый, чөнки яңа материаллар, цемент дигәндә, значит, бетон ул элекке вакытта булмады. Аннары анда бәдрәф кертергә кирәк, ул да булмады, значит, электричество кертергә кирәк. Шундай әйберләр, кондиционирование, анда әйбер, конечно, керә. Аны берничек анысыз булмый. Ниндидер үзгәрешләр бар. Но аңа карамастан башка кыяфәтләре, башка әйберләр реставрациягә кагылган. Алар минемчә безнең Казанда мәчетләр өчен бик грамотно эшләнә. То есть мин мәчетләр буенча специалист инде, мин бик әйбәт беләм аларның архитектурасын, үзенчәлекләрен һәм бик менә шундый подробности ничек бөтен нечкәлекләрне беләмен. И минем менә бернинди претензиялар юк аның турында. Бу өлкәдә безнең белгечләребез, кадрлар җитәме? Ничек дип әйтим? Минемчә, безнең татар реставрация үзенең белем белән шөгыльләнергә тиеш. Чөнки төп нигез реставрация методикасы ул просто нигез. Безнең үзенчәлекләр анда не учитывается. Вот, шуңа күрә менә махсус Татарстан өчен һәм татар архитектура өчен аерым методиканы
Кіртерге керек, обязательно кіртерге керек. Оның үшін специальный керек ниндер іш эшләргә һәм махсус кадрларны үстерергә, минемчә шулай. Мин белүемчә, сез бит әле үзегез укытасыз да, әйеме? Менә шул хакта да сөйләп китегез, менә сез укытканда да мондый проблемаларга юлыга торгансыздар, әйеме? Әлбәттә. Мин бит как раз менә реставрация һәм реконструкция кафедрасында эшлим. Һәм анда минем лекция курслары ислам архитектурасы, Казан архитектурасы, татар архитектурасы, халык архитектурасы, халык төзелешләре, культовая, дини архитектура. Менә шундый өлкәләрдә минем, в общем, лекция курслары. Һәм кызыксынамы бу өлкә белән? Ничек дип әйтим, менә яшьләр дип әйтсәң, ул бит төрле кешеләр анда. Кемгәдер вообще бер нәрсә кызык түгел. Кемдер күзен менә терәтеп, янып утыра. Кемдер, ну, просто добросовестно укый, все, тыңлый, укый. Вот. Ул һәр предметта шулай, минеке генә түгел. Шуңа күрә мин аңарга бик игътибар бирмим. Минем максатым ул кешене яндырырга. Әгәр аның яна торган материал булса, анда шуны кабызырга. Вот шул. Кызыксындырып җибәрә. Әйе, менә шул. Ярар. Менә ничек дип әйтегендә, менә сез бит инде белән мәчетләрне өйрәнгән, Тукай премиясында сезнең менә монографияларыгыз тәкъдим ителә. Менә шушы өлкәгә, менә мәчеткә ничек кирип киттегез соң? Без бит әле теге 90-нчы елларда гына дингә йөз белән борыла башладык. Ул минем характер шундый. Менә элек общественный транспортта барган вакытта менә кешенең шундый гадәте, значит, аркага төртеп барырга. Менә мин шундыйны күргәч, сразу, значит, бурылып кулына бәрәйем. Андый әйберләрне ненавижу. Менә безнең теге вакытларның җәмәгатьтә бөтен идеологиясе безгә көчләп кертергә торган. Һәм менә бу мәчетләр турында язарга ярамый. Аларны тикшерергә ярамый. Шуңа каршы килеп, мин аны башладым. Bütün минем эшем теге стель эченә язылган. Һәм вакыт килгәч, мин просто чыгардым да диссертация формасында якладым. Һәм китаплар да барды инде аннары соңрак. Соңракта түгел әле, башта китап чыкты минем Мәскәүдә. Иң кызыгы беренче китап мәчетләр турында. Мин аны Казанда чыгарга торган идем. Безнең нәшрияткә килгәч, директор күрсәттем. Yok, мәчетләр турында ярамый дип әйттеләр миңа. Мин аны бардым да Мәскәүдә чыгардым огромным тиражом. Кайсы мәчет турында иде? Ул мәчет турында түгел, ул мәчетләр турында. Анда, значит, Казан мәчетләре. Казан мәчетләре, ул, значит, китапның исеме шундый. Памятники казанской архитектуры 18-го, начала 19 веков. Аның яртысы гражданский архитектура турында, яртысы мәчетләр турында. Менә шул мәчетләрнең турында бүлеген, менә безнең мондагы, значит, ну, ответственный кешеләр, аларны куркагы. Мәскәүдә бик ошады. Аларны, видимо, не пугало. Шуңа күрә чыгардылар бик зур тираж белән. Bütün kitaplarda, то есть bütün библиотекаларда, bütün кибетләрдә аны ул сатыла, һәм бик популяр булып чыкты. Bütün Рәсәй, Советский Союз шикләрендә һәм аның башка илләрдә дә керде ул. То есть ул китапны күргәннәр библиотека Конгресса США, она, значит, национальная библиотека в Иране, в Тегеране, шунда да таптылар ул китапны. Так что мне просто повезло, что он да алмадылар.
Менә хезмәтегезне битен фәнни эшегезне китап итеп чыгару өчен битен ул ансына әйбәт әйберме, ләкин шуны әзерләгәндә дә бит каршылыкларга очрарга мөмкин. Архивларда, тегендә монда андый каршылыкларга очрамадыгызмы ул вакытта? Юк. Юк, аның турында бер нинди проблема булмады. Теге вакытларда архивлар бик ачык, яны, ну, политический архивлар турында сөйләмим, минем строительный архивлар. Ачык, миңа анда режимное большего благоприятствования булды. То есть мин фотоаппарат белән кердем, төшердем миңа теләгән әйберләрне. Монда да, Питерда да, бөтен җирдә. То есть материал җыю мәсьәләсе булмады, в принципе. Просто үзенең тырыш кирәге һәм вакыт кирәге, ну, әзрәк акча кирәге, чөнки анда яшәргә кирәк, командировка теге бу. Ну, командировка тоже теге вакытларда ул ансат әйбери, чөнки мин академияда укып эшләдем, анда, значит, айлап утырдым мин архивларда. Менә сезнең быел Тукай бүлегенә битене тәкъдим ителә 8 хезмәтегез. Менә шулар турында да кыскача гына әйтеп китегез, таныштырыгыз әле. Ну, беренче китап турында мин сөйләдем инде. Ул шундый чисто фәнни китабы. Һәм урысча әйтмешли основополагающий нигезе китап. То есть анда тип концепциялар, значит, беренче классификациялар, мен алдын миннән элеккерәк бер тикшерүче булмады аның турында, бер ул фәнгә вообще кермәгән әйберие. Революция вакытларында, теге патша вакытларында да просто андый кешеләр булмады, татар мәчетләрен тикшерә торган, совет вакытында үзе аңлыйсыз инде. Так что мин беренче булдым. Минем беренче эшем булды просто менә бөтен мәчетләр турында материалын җыеп, карап, менә, значит, ул начать осмысливать, нәрсә күрәм мин. Нинди типлар, нинди планировкалар, стиль. Вообще просто раскидать, значит, по эпохам, теге бу, менә шундай әйберләрне. Шуны башлап, менә беренче китап шуннан чыкты. Но ул фикерләр ялгыш булып чыкмады. То есть мин теге вакытта менә чыккан бөтен идеялар, алар менә бүгенгә хәтле актуаль булып калды. Һәм бер кая ялгышларны мин күрмим. Аллага шөкер, мин барысына дөрес аңладым ахыры. Вот, икенче китап ул шундыйрак фикердә булды мин. Значит, беренче китап ул памятниклар турында, а икенче китап ул архитектура турында. Ул төрле әйберләр. Памятниклар ул их дип әйтим, но ул факты, которые надо осмыслить, а архитектура ул явление, культурное явление. Анда, значит, менә шуны архитектурны карап, анда художественный образ, знаковость художественного образа, масштабность, там, пропорции, бөтен менә шул закономерностьларны чыгарырга кирәк. И шул материалда Казан мәчетләре, менә шул памятникларны алып, менә шулай итеп яздым яны. Ул, значит, 91 елда чыкты. Шулай ук менә издательствога кирдем. Шулай ук миңа, значит, отворот-поворот бирделәр. Мин, значит, обозрелся. Ачып күтәрелде. Бардым, значит, в кабинет министров, Мансур Хасановичка язылдым да. Значит, ул меня принял. Мен әйтәм, менә китап. Менә безнең издательствоны алмый. Менә буквально ярты елдан первый всемирный съезд Конгресса татар була. Нәрсә бүләк итәсез? Реально, теге вакытта сувенир бер нәрсә булмады бит әле. Менә мин сезгә тәкъдим итәм үземнең эшләремне, как презентационный материал. Ул әйтә, Ира, калдырыгыз. Карасам, значит, бер айдан уже, значит, кибетләрдә сатыла. Мин аны белмәдем дә уже. Вот. Так что менә бу китап минемчә, поскольку теге конгрессның съезда җыелышы булды, татарлар бөтен дөньядан җыелды, аларга тараттылар ул материалны. Димәк, бу китапта бөтен дөньяга таралган дип уйлыйм мин аны. Но точно беләм, Надир Дәүләттә мәсәлән ул бар.
то есть Америкада. Вот. Міне бұл китаптың тарихы шундай инде. Үшінші китап ол эпоха полный раздрая, то есть тиги вакытта кооперативное движение, значит, бірінде тәртіп болмады. Өзім ақшаны, значит, алып, просто аны шығардым. Не білен, бірге. Валиолла Хазрет білен бірге. Оның өзінің коммерческий бары, значит, нәшрияты, тігі иман. Біз досташып перейек бил, ол мен бик шие, шундай нормальный мужик, значит, деловой. Вот шун янына келіп, ол, по-моему, апана мешітінде отыра ертегі вақыт. Вот мен тақдим еттім, мен материал бар, ол мешітлер турында ғамумен, һәм татар мешітлері турында, значит, оның, значит, как частный случай деп. Просветительская. Вот чисто біздің кішілер білмейді, мәшіт нәрсе екен, һәм татар мәшіті отдельно нәрсе екен білмейлер. Давай шығарайық. Шундай раздаточный материал мәшітлерге, значит, кейін, может быть, теге студентлар үшін сөйлештік. Ну, естественно, бірінде гонорар мені келмеді, но зато көпмендер тираждан алдым. Міне шундай китап шықты. Үшінші китап ол Құл Шариф мәшіті турында теге бұл Шариф мәшіті ел елі. Қанлық уақытында Кремльде тұрған 8 манаралы мәшіт турында легенда бар. Міне ешканы өзіме аңлайым деп теория ойлап шығардым. Һәм шағаштырып Василий Блаженный теге Мәскеудегі собор білен, она, значит, раскрутил теманы, һәм нәзіккіне, но довольно по идеям бой китапны шығардым. Но ол уже просто мен кісәден ақша алып, бір фирмада, значит, төлеп, шуны шығардым да, ол тираж. Но мен саттым, қоядыр презентация етіп, в общем, шул китап міне шундай. Оны да біргеләштірдім. Дүртінші? Ол бешінші ме енді? Аннары, значит, менен бұл теге период болды. Әлі бір китап іләкмәді әлі, ол очерки по архитектуре Казанского ханства. Онда просто не. Ол китап мәшітлер турында мақсус түгіл, онда просто мәшітлер турында бар, шуңа күрә мен оны спискқа кіртмәдім. Ондай да бар. Значит, бешінші китап бик зур перерыв болды, чөнки мен Кремльдә эшләдем директор орынбасары булып, һәм анда музейларны оештырып, Құл Шариф мәчетен төзеп, значит, концепцияны язып, бөтен, значит, реставрациялар теге бу, археология. В общем, китап язу турында вообще уныттым даже, не до этого было. Аннары, значит, бик каты авырдым, диабет обнаружился, в общем, үлә яздым мен, киттем аннан. Уже невозможно было работать. Академия наука не алды, Хакимов. Мына шунда эшләп, уже яңадан фәнгә керә башладым да, уже сериялап башладым мен китаплар. Беренче чыкты безнең нәшриятта «Мечети средневековой Казани». Анда бик күп идеялары, самое главное тип идеясы, аның, значит, во-первых, бергәләштереп бөтен алдагы, значит, уже булган әйберләрне, һәм комплексное изучение русской архитектуры с точки зрения татарского влияния. Ол минем хыялым иде студент вакытларыннан. Материал күп җыйганым, ол бөтен кешегә, в общем, күренеп тора, вроде урысларда бар безнең детальләр, а ничканы, значит, подобраться бер кеше белми. Вот шуна мин, можно сказать, за жабры взял у проблемы. И начал раскручивать.
И менен ярты китап конкретно мечеттер турында, ярты китап урысларның ширкәүләре, тегеде, значит, не сарайлары, һәм татар фикер ниләре, татар влияниесе шунда. Татарларның мөнәсәбәте. Әйе, яны чагыштырдым менә татарларның калган үзенчәлекләре белән һәм бөтен дөнья ислам ниләре белән, закономерностьлар белән. Һәм күренеп тора, менә, значит, урысларда каян кергән икән. Вот шул. Мечеть средневекового Казани наш шундыйрак бер китап. Анда, конечно, уже заложены основы большого знания о средневековой архитектуре. Чөнки шул вакытта мен туда шундый фикер, что урысларның дәүләте ул айрым дәүләт түгел, ул Алтын Урда өлкәсе. 200 ел алар Алтын Урда эчендә утырдылар. Һәм Алтын Урда таралгач, җиде татар дәүләтләре чыкты һәм бер урыс. Ул шундый ук постзолотарзынский дәүләт, безнең шикелле. И шул ук культура аларның. Хәзерге культура безнең бер бит, фактически, да? Просто тамырлар башка һәм үзенчәлекләр бар. Но в принципе российская культура ул бер. Совет вакытында шулай булды. Менә Алтын Урда тоже шулай булды. Урыс культурасы һәм татар культурасы ул бер культура. Просто тегеләрнең христианнар, без мусульманнар, аларның, значит, ниндер славянский моменты бар, бездә тюркский момент, но культура бар господствующий бер булды. Һәм без аялгач ул бер кай китмәде бит. Менә Петр I аны битерде. Аңа хәтле ул шулай булды да. Шуңа күрә мин аны, значит, бер культурага санап, бергәләштереп тикшердем bütün үзенчәлекләрне. Менә шул. Шул топиди. Өченче китап, то есть җиденчеме? Галиф бар. Ой, юк, җиденче түгел. В общем, следующий китап шундый. Значит, ул bütün мәчетләр турында менә күпме бар. Теге күчмә вакытлардан башлап бүгенгә хәтле нинди мәчетләр булды. Ул бит күчмә вакытында тоже мәчетләр булды. Просто алар йорт эчендә булды. Йорт ул тоже мәчет, просто мобильный. Вот шатер, йорта. Мен аның даже ниләрен, сүрәтләрен таптым. Миниатюралар 15-нче гасырныкы. Вот. Һәм бүгенге мәчетләр, һәм постсоветский мәчетләр, һәм әле татарская миграция булды бит әле безнең. Каядыр яшиләр Маньчжурияда, Японияда, Румынияда, Германияда, Америкада бөтен җирдә татар яши, аларның мәчетләре бар бит. Аның турында вообще бер нәрсә белмибез. Менә шунда керттем. Һәм менә шундый китапны язып, мен аны Рафикка предложил, Мухаммедшинга. Давай издадим. Ул, значит, каршы килмәде, һәм без аны ясадык. Но ул 12-нче елда шундый китап чыкты, Татарская мечеть от начала до наших дней дигән. Менә шул мин әйткән фикерләре, бөтен материаллар шунда керде. Аннары, значит, тираж анда 100 экземпляр, что ли, күп түгел булды. Фактически ул выстрел в воздух. То есть ул бар вроде бы, но кешегә лекне, бик әзгенә. Шуңа күрә мин аның, значит, ризалыгын алып, монда килдем. Значит, бу нәшриятка һәм предложил. Давайте шул китапны издадим. Рафик каршы түгел. Ну, әзрәк үзгәртәбез. Чөнки яңа идеялар туды. Алдылар һәм зур тираж белән 3000, что ли, 2000 чыгардылар шул елда, 12-нче елда. Ул уже, значит, Татарская мечеть и архитектура. Бик популяр булып чыкты ул китап, ул сразу аны, значит, саттылар бөтен җирдә. Битте магазинларда. Һәм ул китапны по итогам дип әйтим, белмим. В общем, безнең милли библиотека
ниндер конкурс китапларының ойыштырған. И бұл китап бірінші премия алды как самая востребованная в библиотеках Татарстана научно-популярное издание. Шундай диплом мне берділер. Но мен шатылым, конечно, все-таки одно дело не наши, а другое меня башкаларга, а мында уже факт, статистика. Ярар. Значит, следующий китап. Ну, по-моему, Гали турында уже, Гали Мәчеті турында. Ага. Ну, ол просто заказ был муфтия. Бұл яңа муфтият бинасы һәм аның мәчеті турында язырға, значит, ну, информация. Мен аны әзірәк үзгәрттем, давай мен язам мәчет кенә турында түгел, а вообще Казан мәчетләре менә шул вакытында төзелгән. То есть вставим в систему, так грубо говоря, Гали Мәчеті как представитель классицистической формы архитектуры татарской мечети начала XIX века. Һәм анда күрсәттем, значит, Боровди мәчеті, значит, беренче мәчет, Искіташ мәчеті, менә Бишбалта мәчеті, һәм менә Зәңгәр мәчеті, Гали мәчеті. Менә барысында анда характеристика биргән, фотографиялар, реконструкциялар. Һәм Гали мәчеті аерым анда зур статья. И тиге 3D программасында, скетчапта ясадым, аның реконструкция по рисунку Турина. Можно вертеть. В общем, шуны ясадым, һәм макет ясадым. То есть можно развертку склеить, менә мондай примерно бейклеге аның. Вот, но аларны нишләп теркәтмәделәр. Нияз әфәнде, менә сорау бирәсем килә, бу ханнарыбыз турында, хан сөякләре турында име. Бу теманы беренчеләрдән булып кузгаткан кеше дип тә беләмсез, шул турыда да әйтеп китегез әле, фикерегезне. Ну, ул минем бер горурлык чыгара торган темасы. Чөнки мин беренче булдым аның турында вообще сүз күтәргән кеше. Ул хәтеремдә калмады, инде ничәнче елда булды, ну, совет вакытында. Ниндер җыелыш булган, по линии Министерства культурыдыр. Теге Казан үзәгендә. Анда, значит, минем чыгыш бар, как раз на кафедре басып торам, и анда, значит, залда Халиков утыра, Альфред Хасанович. Мен сұрау бердім, нишләп безнең менә изге сөякләр, хан сөякләре, ул бит Чыңгыз тамыры. Каядыр, значит, как остеологический материал ята, значит, ящикларда, безнең ниндә антресольләрдә. Но он, конечно, поежился, оно неприятно. Он заведующий археологическим этим отделом. Это все нормально, он в надежном месте хранится, ничего с ними не станет. В свое время мы решим, что с ними делать девять-то. Меня андай ответ, значит, жауап ошамады. Шуңа күрә мен аны начал раскручивать дальше. Молодежь Татарстана барып, анда Герасимов, значит, ответственный секретарь. Я Женя Ухов, кажется, все-таки был. Хәтеремдә юк. Аңа әйттем, давай напишем об этом, чөнки проблема серьезная, значит, это кости ханов Чингизидов валяются где-то, потеряются, еще не дай бог, надо их нормально, достойно захоронить. Я знам, зургана статья. Что-то там хәтеремдә юк, но зур мотор гына шундай, значит, на целый разворот аның турында. Ол, видимо, резонанс болды. Аннары, значит, ниндер совещаниелар тагын уже в аппарате президента, уже будучи этим замдиректора, подымал. Сначала башта, значит, шел разговор, аны кертергә тиге каберләргә, уже чыгарылган археолог калдыкларына. Но минемчә ул дөрес түгел, чөнки, ну, в общем, минемчә ул недостойно.
Шуңа көрө мин тәкъдим иттем аңара алар өчен специаль мавзолей төзергә. Онда Сөембикә манарасы янында. Рөстәм Забиров ол мавзолейның, значит, Дүрбәнең бик әйбәт проект ясады, даже макет, мотор гына шундый. Шаймилга күрсәттек, но то ли политический момент не тот был, то ли акча җитмәде. В общем, аның заморозили на время и решили поэтапно делать. То есть место зарезервировали, значит, аннары ясадылар подземную часть, и хәзер начинает потихонечку думать о том, чтобы возводить окончательный вариант. Но мне, как говорится, сначала было слово. Вот шундай история. Оны ашыклап бетерә алдылармы сонда кем кемнеке икән? Ну, вопрос сложный, конечно. Ну, вроде бы берсе Мухаммед Амин, берсе Махмуд дип әйттеләр, но ничек аларны определили, мин аңламыйм. Лично мин аңламыйм. Ну, вот на скидку шулай дип әйттеләр инде. Ну, однозначно ул безнең ханнар. Вот шул. Алар күмелергә тиеш дип саныйсызмы менә сез үзегез? Обязательно. Обязательно. Он не просто кумирга, он фактически должен быть пантеон великих чингизидов. Ну, кайдыр йөриләр, фикерләр Касимовтан китереп монда күмергә, значит, Сөембикәне табып, ну, ул минемчә уже авантюра, вряд ли табып була, анда әле Касимовта анда конь не валялся. Теге иске зират вообще беткән, аның изләре дә калмады. Кая анда Сөембикәне эзләргә кем белсен. Вот, чөнки Шахали дирбәсен эчендә анда Сөембикә юк. Ул кайдыр башка җирдә. Ничек эзләргә непонятно. Но в принципе правильно. То есть менә Дишхан булды безнең инде. Аларның нормально каберләрен хотя бы обозначить, киноцев, и чтобы кешеләр күрсен өчен. Ул бит безнең отношение на самом деле. Аларга үзләргә кирәкми ул, ул безгә кирәк. Менә кайсы бер галимнәрдән ишеткән бар, Казан кирмәненә ханнарыбызның һәйкәлләрен кую мәсьәләсе. Сез моңа ничек карыйсыз? Ишеткәнем юк аның турында. В принципе, без инде куйдык анда бер каберташ шикелле әйберне. Ханлар анда язылган. Вот. Һәм менә бу мавзолей булса, төзелсә, һәйкәл инде ул, конечно. В принципе, теге вакытларда, ну, мин белмим әле, аны тикшерергә кирәк, чөнки теге вакытларда бар андай хәбәрләр, статуяларны куя торган. То есть Мингли Гирейның сүрәте, значит, скульптурный кайдыр булган, и Мәскәүдә даже, по-моему. Вот. Андай әйберләр средневековый хроникаларда очрашыла. Но аны надо изучать вопрос, чөнки безнең бик радикализированный хәзер монда җәмәгать. Әнә теге скульптуралар турында нәрсә сөйлиләр. Великолепные скульптуралар, да, нинди чернуха бара. Гомумән сезнең карашыгыз ничек? Менә соңгы вакытта бит инде Казанда скульптурлар еш куела, әйме? Теге еш ачыла памятниклар. Моңа ничек карашыгыз сезнең архитектор булар? Ну, нормально, духовное насыщение идет. Вот, мин, в принципе, скульптуралар турында сөйләмәкче идем, чөнки ул надан белмәгән кешеләр генә алын каршы киләләр. Чөнки менә бөтен ислам сәнгатенең тарихын тикшереп чыксаң, анда бөтен җирдә сүрәтләр, бөтен җирдә, кая карамасаң, скульптураларда, фрескаларда, мозаикаларда, Бухарада, Самарканда, мин же анда булдым бит. Анда мәдрәсәнең порталда кәҗәләр,
юлбарыслар, аны кеше йөзләре дә, ул бит Самаркандда кафир яшәмәде бит инде, я Бухарада. То есть просто бу кешеләр алар турында белмиләр. И менә как раз мин исламский университетта укыткан вакытта, анда каршы киләләр, я кайвакыт шәкертләр аның турында мин сөйләгән вакытта, что значит кешенең һәм хайваннарның сурәтләре ул самый обычный бер ислам сәнгатендә. Юк, Мөхәммәд, значит, аның турында шундый фикерләр әйткән, хадисләрдә язылган. Особенно урыслар, исламга кергән урыслар, алар бик ортодоксальный, значит, алар барсын да наизусть беләләр. Вот, алар каршы киләләр. Вот. Ну, Мөхәммәд ул бит Алла түгел, ул просто частное лицо, грубо говоря. Как рупор, да, когда-то Аллах через него что-то передавал, а когда-то он свои идеи высказывал. Но вот тысячелетняя история ислама показывает, что он был неправ. Вот шулай. Нияз әфәнде, менә быел безнең Тукай премиясына кандидатлар арасында рәссамлар, архитекторлар шактый име. Менә нәрсәгә шулай икән дип уйлыйсыз? Тагын? Быелгы кандидатлар арасында рәссамлар, архитекторлар шактый бирелгән. Шулмы? Ну, белмим, мин аның турында уйламадым да бер нәрсә, просто быел что-то минем вакытым килде дип уйладым да и сунулся. Шулай. Аннары гына инде менә список чыккач карасам, анда бер архитектор бар, чынлап та, значит, тагын бер Курашов шундыйрак альбомнар белән. Вот. Көндәшләрегезне көчле дип саныйсызмы? Минемчә шанслар бик минемчә. Чөнки менә реальный конкурентлар бит ул менә шундый как бы изобразительный өлкә арасында. Ну, аларны карагач, вроде 8 китап неграфоманский. Вот. Ну, блин, аларга видней, как говорится, да, но мин оптимист. Вакыт күрсәтер. Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар информ мәгълүмат агентлыгы.